Sağlar mısınız hürmetlilerimiz? Yana gün tuttu mu her birimizin gündelik işler, kızıklı işraşılar, yana maksatlar, yanadan yana işler, ürler kütü. Hoşak işraklığına işraşılar da yazmışka keskin yığıntı yasay. Kimdir ilik uyunda da bulmağın işke tutuna, kimdir yırağ jivlerge yol tutup yana dostları bilen bəğitin taba, dünya şulay kırılgan, tırmış daimi üzgərişlerden tıra. İng mahimin nindi uzgarışlar. Uğuşka, bəxitke, ilte tırgan uzgarışlar bulsun. İsen müsiz qadirli tamoşaçılarımız, bugün düşembi, bu gün şatlıqlı mizgiller, ihlas yılmayular, kumelli matur jırlar bula gitir. Bəxitke uralgan bu gün ikilete artıp, bəxitigiz taşıp tırsın. Ene şunday niyetler bilen biz Almaz Gereyev. Zülfiye Şemsuarova, icat türkümümüz bilen manzara tapşırın başlar gəzir. Bu ağıl güzel tabiqatı oşı küngüllü tırış halkı bilen donlıqlı. Kamatamağı rayonunun Eski Qazili ağılının 700 yıllığı gürledi. Biz bugün Buğa rayonunun Keşir Aqsuğu ağılında Domira Xanımda qunaqta. Tatar halkının yaratkan rezığı kış tülü pişirü sırlarına iranışak biz. Bulgar babalarımızın fen ğilimge ımtılışın kürüp ton qalasın. Bulgar Muzey Tıylığının Tabiq Yurtı Muzeyi bilen tanışırbız. Dünyada kızıklı məlumatlar, gajayip faktlar şu kadar kub barısında bilip oşıkla bitiresi kile. Onun bir neşesi tapşırıbızda da yongrar. Meselen, kızık dünya deriye, mədəni yerdemşi sahifelerinde. Qonaqlarımız bilen de kızıklı əngəmələr bulur. Roskadastrının Tatarstan Respublikası buyunca direktor orunbasarı Oynur Oyratulu Vəliyev bilen fikir alışırbız. Qonaqlarımız Galeskar Kamal isimindeki Tatar Dövlət Akademiya Teatr Artisti, Tatarstanın xalıq artisti Fəniz Jihanşa. Jırşı Zərinə Xəsənşini de kütülgən qonaqlarımızın birisi. Ğümür bir günə birli, şul ğümürünün nəticəli, məğnəli, sələmət yaşavuru üçün də qoyğırtıp, faydalı itip yaşaysaydı. Küptən tügül, sinə qağılışlı bəyrəm bolıb uzğan ikən, sin bit bizdən yığırırgə, şanğı şuarğa, hokkey, futbol, voleybol oynarğa yaratuşı, yılmayuını da sportqa tinləgən sportsmen kışılay bit, Zülfiye? Fizkulturşılar künü şindan da hınari sportçılarının beyrəmi günə tügül, hatta yaratkan komandalar için janatuşılar, onların uğuşlar bilen şın kumildən sinə bilüşülər beyrəmi de. Əbeyrəmlər istəlikli künlər bir hesab, bugünkü kün tarixtan indi vaqiqa bilen istəlikli ikənin xizmətdəşibiz Aliye Selimjanova siler. 1768 yılının 14 августында iki Қозан yurtuna негіз салына. Шул рәвешле башта Алексей Квасов ойлап тапқан, аннара Василий Кавтырев тарафынан жидди рәвештә үзгәртелгән шәһәр төзелешенең генераль планы үтәлә башлый. Хәзерге Қозанның туры урамнары Василий Кавтырев Қозанышы. 1904 yılının 14 августында Россия юллар министрлыгы Қозан йылға училищесын төзәргә һәм ашарға рөхсәт итә. Ағаш бина хәзерге балықшы бақшасы янында Урицк һәм Клары Цеткин урамнары пышмағында орнаша. 1932 елда училище йылға техникумына үзгәртелә. 1969 елның 14 августында Яршалыда КамАЗ заводы төзәргә карар ителә. КПСС Үзәк комитеты һәм СССР министрлар советы, Каминна Абибистәсе, Украинадагы Белая Церковь шәһәреннән баш тарта. Красноярск шәһәре карарга кертелгән булса да, соңгы мизгелдә Яршалы шәһәрен сайлыйлар. Бүген композитор Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Луиза Батыр Булгариның туган көне. Авыллар үткән тарихыбызның бер өлеше. Оларда халыкның мұң зары, қайғы шатлығы, қуанышы һәм сағышы. Кайберләре борынғы һәм бай тарихлы, икенчеләре соңрак барлыкка килгән, тик аларның үзләренә генә хас булган үз тарихы, үз даирәсе, үзенең данлыклы шәхесләре бар. Ауыллар изге күңелле халкы, ылы жанлы булулары белән аерылып торалар. Ауыллар буйлап сәяхәтебезне дәвам итик, Камы тамагы Иске Казили ауылында һәр вакыт якты йөз белән каршы алалар. Күптән түгел аларда авыл көне булып узды. Savaşlar koyduk mu ne? Şanlılarını da izlep taktık, şırmadan.
Mine şu ilgerigi yuvalarını yeter için alarını da işlep koyduk. İşini ene şu uzi bizden transportı bizden uzi bizden oturup dışı çürge yaraklı ittirip işledik, dizerdik, maturladık. İlginden ilk Muratova'dan dijitkenler iyi. Hazır indi internet uramı diye atala. Bizden buram tam ne biz özü biz pişirgen bütün eybirlerine bildik. Neraliye bizden geliş pişirdi. Min kuyruklar pişirdi. Mine güzel şunu diye matur ittirip tost pişirdi. Madi Taktaş uramından. Şu uramda bizden Şmeker Kadir Radik Bülen Raul septoralar mik matur ittip kine. Avulda bizler ziyalar, atlar asırlar. Gümden tırmış koyunu bizden Kurama bizde. Sen Pavlençer, Varşavuz. İyi, Teslime, iyi. Mine, Zav klubumuz, klub direktörü Askarova Teslime şu kuramda yaşay. Bu bütün avalını gır getirgende bizim kuramda da koynatıp olaydı. Bunda oğa biyigiz var. Bunda iyi, oğa biyigiz var. Mine, kıymaklar pişirmiş o. Otlar itinden yetiştirilgen üç türlü rizik. İyi, birisi onun mine varyonu kolbasa, birisi indi. Pişken kolbasa, ikincisi sardelka, üçüncüsü mine kozalık, kozalık neydi bütün respublika bile bir temli kozalık mine sığından aşarga kilirsiz. Eyi, mine şula yok, ne kozalık gibi işlengen at salısı var mine. O iki türlü, birisi salı, ikincisi kapşonu eyi. Bulgan, bulgan, kulbaş kuramı bulabız indi. Kulbaş tipi indi bizden matur kulü. Biz bulganga şuna kulbaş tipi kuşkanlardır indi. Bizden bitinde elektrikli kulbaş, kulbaş uramında bitinde kışçılık firması bulgan. Bugünkü günde de indi kış kısırağı bile şükürleniyemiz. Her bir yurtta da. Bigerek de indi bile Hüsnüttin Uvan aile apağız. Kış kısırağı bile şükürleniyemiz. Broller, şibirler, kurkeler, urdekler olurga bula ana şey boyu. Ve indi biz tavukta pişirip geldik bugün. Kışa tapağız indi bile. Sadriva kuşa tapalarıqız, Fayaz abiyiqız bile alalar. Farıq asırıylar, sarıqtan əsirlengen niğmetlerini kurup gite olasız. Uzim indi min, tırdekşelik bile şüğülenemiz indi biz ne? Qatıq yasağı indan da süt satu desimli koymağımız da var, kırtımız da var. Barlıq bütün evirlerimiz var, bolımız da var, eyye. Umortaşılık bile de şüğülenemiz eli. Dağın indi, urdekler asırıyız ne kurşudan olup, ne koklağan urdekte olup gildik bizde urdekte. Ленин урамы безнең инде элек бик зур урам булган. Менә хәзер анда 6-7 йорт кына калды. Үзебезнең шунда яшәүчеләр милли ризыгыбыз кабартма белән котлама, эш пишмак, өлеш һәм пироглар пешердек. Без югары урам кызлары İn birinci kumeş bilgili, her tabının türünde duruşu, bizim ağılığa bu yıl 700 yıl, biz şuşu hürmetten şundu kumeşte hazırlanırız. Bir geybet uram, bir patur uramı biz, tam su şişmesi giren nitra kilim bulup düşkende 30 yıl eligin dağarga şul şişmeden su taşıydık. Hazır rehet, Allah'a şükür şarlamadan su kırdı, şarlama sonundan şey işe biz. Şükürne benim, mine biz, min uzun bilem, bizim köpürtümünde min ulavavay bilen soy maddete yaşındırıyım, min uzun şuşu mektepte okulanda, Allah'a yanına ağıl tarifin yazırga bargan idim. Olar şu vaqtta oq mena silegenleriyle bizning bishala ağıllar şuşu iski qazinine kilib urnaşkan ağıldan çıkan. Rızıklarım Eyi, min qazirge kevge çıktım. İndi 30 yıldan artık şuşunda tıram. Allah'a şükür bik yaratam. Bik tırış halıq, bik eybet halıq. Bik matur bayram bara, tuğanlar, dostlar, tanışlar jıyılganlar. Bik küngülü. Bulgar tarihini, dinini, tirentin irenu üçin en kolay jir. Biride yaşagan babalarımızın fen gilimge ımtılışın kürüp tan kalasın. Şoyanlar bu haqta yaxşı bile. Olar da Saumı ey şehri Bulgar deyip sililer. Kükte yankan yıldızlarday, jir buylap biz sibilgen biz. Biz tarihta izli halıq. Ulim bilmez tatarlar biz. Сені зурлап жыр жырлайбыз. Сіңа ең-ең матур жырлар. Саумы, бабамнар негізі. Изгі жерім шәхри Бұлғар. Мең тарафтан келдік сіңа. Милләтімнің ақ сәждәсі. Саумы, изгі Бұлғар жері. Татарымның
Мәдинәсе. Тарих саклый һәр бер ташын. Әй, изге җиркәй, болгарым, татарымның үткәне бар, киләчәге дә бар аның. Ерак бабамнан мираска калган телем, иманым бар. Бездә горур татар каны, Тукай, Жәлилләр каны бар. Ватанга мәхәббәт, туган илгә хөрмәт кебек югары әхлакый сыйфатлар тәрбияләү аеруча зур әһәмият ала. Меңләгән ватандашларыбыз, солдатларыбыз, офицерларыбыз үз бурычларын намус белән башкаралар. Гаят катлаулы шартларда ватанга мәхәббәт күрсәтәләр. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга хәрби бурычларны уңышлы үтәргә, рух күтәренкелеге мөмкин кадәр тизрәк җиңүне якынлаштырырга һәм исән-имин булып өйләренә кайтуларын телибез. Олег Геннадьевич Сорокин, хәрби дәрәҗәсе өлкән лейтенант. Вазифасы рота командирының хәрби сәяси эшләр буенча урын басары. Олег Сорокин дошман белән бәрелештә 10 сугышчыны һәм 1 БМП 2-не юкка чыгара. Обороны оста оештыру нәтиҗәсендә аның төркеме 5 пехота машинасын һәм 15 дошманны тармар итүгә ирешә. Олег Сорокин төне буе дошманны тоткарлап, безнең хәрби көчләргә куркынычсыз урынга төшәргә мөмкинлек бирә. Нәтиҗәдә 200-дән артык Россия хәрбиенең гомерен саклап кала. Каһарман шәхсән 2 пикап 20 дошман сугышчысын юкка чыгара. Һәлак булганнан соң Олег Сорокин батырлык ордены белән бүләкләнә. Россия президенты Владимир Путинның карары белән Олег Сорокинга Россия герое исеме бирелде. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Ватанга мәхәббәт көчле хис. Ул аеруча туган яктан еракта булганда барлыкка килә. Ватанга мәхәббәт үз авылыңны, шәһәреңне яратудан башлана. Кама тамагы Иске Казиле авылында булып узган авыл бәйрәмен без инде күзәткән идек. Сабан туен хәтерләткән бу бәйрәм бик зурлап үткәрелгән. Аның дәвамын тәкъдим итәбез. Молодец! Монда-монда кил, монда-монда. Вакытта атыбыз 50 башлап атыбыз бар. Атлар бүген инде шабашаклар да бизәп тә авылына әйләндердек. Барсында халыкка күрсәтер өчен. Бүгенге авыл Казил авылы инде мен пока бу безнең шушы Каматамагы районында иң сирак, иң тырыш авыл дип әйтәсеп килә. Бүгенге көндә бездә 150-дән башка сыер асырыбыз. Күнгә менә мен инде монда шәхси эшмәкәр сөт җыеп уен әйтәсем килә. Күнгә дөнья ярым сөт җыеламын да. Халык тырыш.
Mana shu tirishiq orqasida endi biz bu bütün vaproslarni da xalq bilan birga ishlaytamiz. Birga xalq bizni tanlay. Mana shu avul kunida bizning bütün qatnashmagan yurt qolmadi. Bütünisi o'zindan narsada bo'lsa kirdi. Ulushin kirdilar. Bor qavldoshlarga da mana bugun sin yuragimdan rahmat aytasim keladi. Түзіліш бар жерде тұрмыш бар. Бір жер кешерлігінде екі йұртны неше қанунлы рәуіште түзірге. Екінші йұртны түзіні нәрседен башларға, қоя мұражағат итерге. Әлінің бірсі болса не деп етті дей. Бізге бұл хақта Роскадастрдың Татарстан Республикасы бойынша директор орынбасары Айнур Айратұлов Әлиев сөйлеп. Шынке ол бізде қонақта. Айнур, саумысыз, қош келдіңіз. Исамысыз. Бик шетірклі тема, білуімізше шоңа көре тәртіп бойынша жайлап қана барысында ашықларға тырышырбыз. Айнур әфенді, міне, әйдеңіз бастан бастайық әлі, міне, бір кешерлікте, яғни бір участокта екі йұрт салулар бетінде ол белгілі факторлар. Міне, йұрттың түзушілері нәрседен бастауы керек, міне, ондай сұрақта. Екінші йұрт түзу идеясы барлыққа келгеч, мұны ішлеп болуын алдан ойлап қойырға керек. Бүгінгі сүкінде законда бір участокта нехатлік йұрт саналуын чекленмей. Демек енді кешерліктің зорлығы ғана сенің мүмкіндік бесіне ме? Лекін законда өз нюанслары бар. Ол йұртның бейіклігі 20 метрдан артырға тиеш түгіл. Хәм қатлықлығы 3 қаттан артырға тиеш түгіл. Майданы шылай ұқ, 500 квадрат метрдан артып кетсе, оны экспертизу өткеріп, файдалығын рүхсет аларға керек бола. Мені сіз қатларыны санадық, зәйім, жер астына түшкен қатлар санала ма? Мені бұл сұрауға бәлкіз әзірде болмағын сұрды дейінде. Яки жер үстіндегіне баштанған қатлар санала ма? Әгер жер астындағы болған этаж полноценный болса, то есть метр ярымнан артып кетсе, ол ұжас этаж болып санала. Әгерде участокның екі хужасы болса, бір жер кешерлігінде шақси тұрақ йұрт түзіп боламысың? Екі хужасы болса, ол вақытта хужалар арасында язулы ризалықлық болырға дейш. Ол ризалықлықта бүтін нюанслар, бәлке йұрт түзі бойынша язылған болырға дейш. Онда андайгына нюанслар түгіл йұрт бойынша ғына, бәлке нечек жер бойынша, чығу яғын, нечек распределенісін жер бөлігін, ол моментларда языларға тиеші болырға. Кіру шығулар әм рәсми рәуіште ризалық бойынды. Әр яқтан да енді сенға да оңайсыз, менға да рәхат болырға тиеш деген кібік, бір қоршылықлар болырға тиеш түгілінді. Аңлашылды. Әміне, нені сәбәплер арқасында шушы кешерлікте, яғни участокта екінші йұрт түзуден баш тартырға мүмкіндер? Міне, ризалық білмәске мүмкіндер? Екінші йұртны түзілік көпчілік уақытта рұқсат берілмейді, чүнке участок бойынша газ магистралі өтерге мүмкін. Шылай участок су сақлау, яке санитар күзәту зонада орнашқан болуы мүмкін. Нюансларымында бік көп бүтінсін перечисләйті бітіріп болмай. Өзіңа табып, үйренірге керек. Яқшы мұна, түзілігі рұқсат етілмәді, башқа юллары бар маның? Башқа юллары бұл вақытта түзілігі рұқсат бермегенде закон бойынша жеріне екеге бөлірге бола. Әгер жеріне екеге бөлірге рұқсат бар екен, возможности та болса, жеріне екеге бөлгеч,
İspalkom boyunca razılaşmaya alas. Onların medeni boyunca üst требованияları var. Kazanla mesela bulup alsak, o 10 sotay. То есть sizin участогыңыз 12 сотай болса, ona 6 шар бөліп, үй түзіп болмай. Минимал требованиесі 10 сотай. Үй түзу үшін кем дегене 10 сотай керек? Әйе. Бөлінісі күнде ашылай. Хәр бір районда, хәр бір республикада үз требованиесі бар. Әмінә үй түзушілері бойынша сұрау туа екен, қайда һәм нинди документлар белән мөрәҗәгать итәргә кирәк? Документлар Birinci ol proyekt bulurga tiyiş. Üyinin proyekti rizalıklı bulgaç, siz kadastr inženerine müjaraat etesiz. Ul dokumentlar külü, ul dokumentlarga kere teknik plan, hem üyinin pasportta. Şul dokumentlar bilen, siz şundan sonra Rosreestrga dokumentlarını tapşıra olasız. Rosreestrga dokumentlarını tapşırga iki yol bilen ola. Ул МФЦ аша һәм дәүләт хезмәткәрләре порталы аша. Аны инде сафта тарша итеп әйтсәк, госуслуги була инде. Әйе. Айнур рәхмәт, бүтән сезне шундай шулай бәйнә-бәйнә аңлатканыгыз өчен, бүтән сорауларга җавап биргәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Шулай да безнең тамашачыларыбыз кайда мөрәҗәгать итәргә тиешләр? Кая, кайда? Бездә Татарстан Республикасы буенча Роскадастр филиалы. Барлык мөмкин булган ысулар белән мөрәҗәгать итәргә була. Безнең адресыбыз Казан шәһәре, Кулагина 1-нче йорт. Телефоныбыз 255-25-95. Шулай ук электрон почтабыз бар. roskadastr16@mail.ru. Сайтыбыз да бар. Ул roskadastr16.ru. Һәм сез аңлаткан әйберләр бөтенесе дә шул сайтта инде тәфсилләп язылгандыр, әйме? Мәгълүмат бардыр. Әйе, язылган. Анда безнең нинди эшләр башкарабыз, бөтен информациясы бар. Шулай ук сорауларыгыз булса, сез WhatsApp аша, я Telegram аша, контактта шулай ук без бар. Аннан аша яза аласыз. Сезгә шунда бөтен вопросларга җавапларын әйтәләр. Шулай ук сез заявка калдыра аласыз интернетта. Біздің сайтымызда біз сіздің білән өзіміз сізге шыға аламыз. Айнур, рахмет яусын, ішіңізде оңшылар тілеп қаламыз. Ойда, нешік табарға екен, барсында аңладық, рахмет сізге. Аңладым мұны, үрт саласын келсе, кем дегенде он суты жерің болырға тиіс екен. Жолай. Йылдыз жию күні турында ешіткеніңіз бардыр. Әр жылны август айында табиғат көрінішлерінің ең матуры болған йылдыз атылуын көзәтергә мөмкин. Әй, аны бірге-бірге қарап ятулар ничек рахат, әйме? Балашақның матур шануы болған йылдыз атылғаш тілек әйту Һәм табигать күренеше белән бәйле рәвештә туган әлеге бәйрәм романтиклар күңеленә бик тә хуш килә, җәмәгать. Хезмәттәшебез Миләүшә Ризванова бүген Кызык дөнья сәхифәсендә бу хакта сөйләр. Җәйге аяз төндә зәңгәр күккә карыйм. Зәңгәр күктә янган йолдызларны саныйм. Болытсыз аяз август төннәрендә караңгы күктә җем-җем иткән якты йолдызларны күрү аерым бер ләззәт. Әлеге күренешкә сокланыр өчен көне буе йоклап ятырга да ризамын. Ә сез, хөрмәтле тамашачылар, ә сез Алмаз белән Зөлфия Кызык дөнья сәхифәсендә иң кызык темаларның берсе йолдызлар. Нәрсә соң ул йолдыз? Йолдыз газ һәм плазма, газның иң югары температурадагы халәтте тупланмасыннан гыйбарәт. Йолдыз эчендә водород дигән газ гели дигән газга әверелә. Шул вакытта яктылык һәм җылылык бүленеп чыга. Безнең галәмдә 100 миллиардка якын галактика бар. Аларның һәркайсында 100 миллиард йолдыз яна. Без исә күктәге йолдызларның 3000-гә якынын гына күрә алабыз. Йолдызлар төрле төстә һәм төрле температурада була. Кайнар йолдызлар ак яисә зәңгәр төстә, салкыннары кызгылт сары яисә кызыл төстә була. Традицион рәвештә йолдызлар дөньяның төрле почмакларындагы цивилизациялар өчен мөһим булган. Алар дини практикаларда, астрономик навигация һәм ориентлашу өчен кулланылган. Күп кенә борынгы астрономнар йолдызлар мәңгегә күк шарына береккән һәм үзгәрми дип уйлаган. Астрономнар йолдызларны йолдызлыкларга туплаган һәм аларга нигезләнеп, кояш белән планеталарның йөрешен күзәтеп барган.
Түгәл вакытта күрсәтелгән иң борынгы йолдыз картасы безнең эрага кадәр 1534 елда борынгы Мисырда пайда була. Безгә билгеле булган иң борынгы йолдызлар каталогы исә Месопотамияда Вавилон астрономнары тарафыннан безнең эрага кадәр 2-нче меңеллыкның азагында Кассит чырында төзелә. Йолдыз атылганда теләп өлгерә алсаң, күңел түрендәге иң эчкерсез хыяллар чынга аша дигән ышану бар. Бу күренеш август айында аеруча еш күзәтелә. Ни сәбәпле дип сорарсыз сез миннән? Йә, сорагыз. Җавабым булайрак. Ел дәвамында җир кояш тирәле әйләнгәндә, ул вакыт-вакыт тузан болытларына эләгә. Бу нигездә комета калдыклары, астероид кыйпылчыклары, вак кына тузан бөртекләре, зур болытлар булып космоста оча. Жир шушы болытлар аша уза, шул вакытта тузан бөртекләре жир атмосферасына эләгә. Бу вакытта бик кичкенә каты кисәкчекләргә әверелеп, алар күз белән күреп булмастай бик кичкенә миллиметрдан да кичерәк була. Атмосферада һава атомнары белән тәэсиргә кирип алырга зыян килә. Бу кисәкчекләр җимерелү нәтиҗәсендә яктылык барлыкка килә. Без бу яктылыкны кабынып киткән ут кебек күрәбез. Берәр граммлы кисәкчекләр узаграк янып торырга да мөмкин. Булар метеор күренешләре. Ел дәвамында метеор агымнары дип аталган берничә дистә вакыйга була. Аны метеор яңгыры дип тә әйтәләр. Әмма метеорит яңгыры дип әйтү дөрес түгел. Әни өчен яңгыр диләр? Чөнки шул тузан болытыннан тузан бөртекләре күпләп коела һәм ут күренә. Августа бу күренеш аеруча күп күзәтелә. Чөнки бу чорда болытта тузан шактый куе. Гадәттә 25 июльдән 20 августка кадәр 1-3 атна дәвамында җир шул болыт аша уза. Гомумән, галактика, космос темаларын аңлау өчен аерым эзләнүләр, күзәтүләр кирәк. Теория ягыннан белешеп кенә әлеге теманы аңлау кыен. Шуңа күрә бүген йокламыйбыз. Алмаз Зөлфия әзер булыгыз, төнлә яныгызга киләм. Бүген йолдыз саныйбыз. Миләүшә, рәхмәт. Тик йолдыз санап кына тук булып булмый. Нишләптер ашыс килеп китте әле. Мәрҗәндә йолдызлар сибелгән мәлдә син чүмешкә охшаганы турында сөйләгән идең. Җидегән йолдыз инде, улаймы? Без синең белән йолдызларны санап бирдек мине. Ансын бер дә хәтерләмим, ә менә кыш тилеп пешергәнеңне беләм. Без бүген Буа районының Кишер Аксуы авылында Дамира ханымда кунакта. Татар халкының яраткан ризыгы кыш тилеп пешерү серләренә өйрәнәчәкбез. Әйдәгез, сез дә безнең белән калыгыз. Исәнмесез, Дамира апа? Исәнмесез, Әри. Без кыш тилен пешерүне нәрсәдән башлыйбыз? Безгә нәрсәләр кирәк булачак? Иң беренче йомырка кирәк булачак. Аннары әз генә песок, әз генә чәйне суда, әз генә тоз. И бусысы ахырдан сахарны тутырып тенә сибәр өчен. И ан. Кирәк булачак. Эше безне башласак була? Була. Нәрсәдән башлыйбыз? Менә хәр йомыркадан башлыйбыз. Шушы эш йомыркага ярты чәй кашыгына песок салабыз. Ярты чәй кашыгы чәйне суда салабыз. Эш йомыркага. И әз генә тоз. Нәхәр шушы бүгә яхшылап күпертеп бутарга кирәк. Хәзер аны әзәс салып, кашык белән генә болгатабыз. Без Дамира апа камыр баскан арада гармунчы Рамил әфәндене үзебез янына тагын да кейф өстәл җибәрер өчен чакырыйк әле. Thank you.
Тәмле булсын. Ишчен сәләтле милләттәшләребезне язмыш җиле койларга гына илтеп чешмәгән. Тик койда гына булсалар да, алар башкаларның телен, гырыф-гадәтләрен хөрмәт иткән, үзләренекен онытмаган, күп нәрсәдән гыйбрәт алып яшәгән. Татарстанда төрле милләт халыклары дус, тату яши. Аларның күбесе татар телен аңлап, татар халкының гырыф-гадәтен хөрмәт итеп, бәйрәмнәрне бергә күңелле итеп үткәреп яши. Милләттәшләребезнең тормышында булган яңалыкларны Дәрья сәхифәсендә Ләйсән Гайнуллина сөйләр. Ләйсән, рәхимәт. Хәйерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Бүген Казахстанның төньягында 17 меңгә якын татар һәм башкорт милләте яши. Туган телне өйрәнү, аралашу, музыка тыңлау, милли һәм дини бәйрәмнәр үткәрү мөмкинлеге Казахстанда яшәүче халыклар арасында тынычлык һәм татулык сакларга өмет бирә. Петропавл шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез ата-бабаларыбызның гырыф-гадәтләрен саклап, халык бәйрәме Сабантуй үткәргәннәр. 1752 елда хәрби ныгытма буларак нигез салынган Петропавловск шәһәре 19-нчы гасыр башында гражданнар торак пункты өчен ачылган. Шул вакытта Казан губернасы, Оренбург, Троицк һәм Касимовск сәүдәгәрләре, нәселе дворяннар, руханилар шәһәр төзелешенә һәм үсешенә зур өлеш кертәләр. Биредә мәчетләр, мәдрәсәләр төзелгән, хәтта җирле татар театры, туган телдә укыту белән берничә мәктәп табылган. Кайбер сәүдәгәрләр йортлары бүгенге көнгә кадәр дә сакланган. Хәзерге вакытта Петропавловск шәһәрендә гомер Төче ватандашларыбыз халкыбызның тарихи мәдәни мирасын саклап калырга тырышалар. Елдан башлап Сабантуй дөнья Казахстан шәһәрләренең һәм авыл халкының яраткан бәйрәменә әверелде. Һәр кем милләтенә карамастан бу көнне шәһәр мәйданына татар милли ризыкларын татып карарга, халык уеннарда һәм ярышларда катнашырга һәм әлбәттә татар көйләренә биергә ашыга. Сабантуй бәйрәме килгән, халык мәйданга тулган, кыр читендә кыңгыраулар, зәңгәр башларын игән. Сабантуй барабыз ничек уза бара? Күңелле, шатлыкта, кызыклы, көн дә әйбәт кенә бүген ашылып бара. Менә бүген булар җыняла да, ашыла да. Шул бүген ки Сабантуебездә ике внучкаларыбыз сахнада шигырь әйтеп бирде. Алар ике елдан бирле Фаузия Шарифуловнага укуга йөриләр. Шул инде без байкадык, что укулары алга бара, телләре дөресләнеп бара. Шуны менә инде без тырышырбыз шул укуны ташламасыннар. Үйдә дә гөл сөйлибез татарча. Монда үтеп жаткан Сабантуй бәйрәме кутлы булсын. Барлыгыбызга зур денсаулык телим, жылларыбыз тыныч булсын. Бүгенге бәйрәмдә Дуслык татар башкорт үзәгенең иҗат коллективларыннан тыш шәһәрнең үзе шән коллективлары да чыгыш ясады. Мәсәлән, Илһам бию ансамбле профессионал булмаган бишеләрдән тора. Интернет челтәреннән видео карап, костюмнар тегеп, алар яраткан бәйрәмнәренә татар бию әзерләгәннәр. Милли аш сушылар татарларның көнкүреш әйберләре күргәзмәсеннән тыш, бәйрәм кунаклары шәһәр нигезләнү башында торган берничә гаиләләр тарихы белән таныша алганнар. Мәсәлән, Корбангалиевлар һәм Усмановлар зур татар башкорт гаиләсе вәкилләре. Аларның бабалары мәчет хезмәтчеләре булганнар, беренче Бөтендөнья һәм Бөек Ватан сугышында катнашканнар. Шулай ук 1922-25 елларда Петропавловскида беренче татар театрына нигез салганнар һәм агарту эшләре алып барганнар. Без бүген күргәзмәдә фотолар, борынгы савыт сабалар тәкъдим итәбез. Бу калфак табигый инҗиләр белән чигелгән. Балачакта аның белән уйнадык, шуңа күрә ул начар сакланган. Кызыклы фотолар да бар. Ә менә бу төбәтәйне безнең бабай кигән, аннары аны әтибезгә тапшырган. Бу 19-нчы гасыр төбәтәе. Менә Аллага шөкер, Сабантуй без гөрләп бара. Уйныйлар, җырлыйлар, бийләр. Бил балачагалар да бик күп кенә, әмма ләкин менә яшьләрне татарчага өйрәтмәсәк, без күп булай уздыра алмабыз. Чөнки татар теле сүнә килсә, бер эштә булмас, берләштерү дә булмас, туган теле җан җылысы. Туган теле булса, җыр да була, бию дә була, көйләрне дә ишетәбез. Кайда яңгыраса да үзеңнең иш, ниеңне, киеңне ишетәсең, җан җылысы була шул. Ашыкланганча, Петропавловск шәһәрендә Сабантуй 1917 елның революциясе кадәр үк үткәрелгән.
Сибирде Қазан йортында Сабан тойы узган. Әгәр Новосибирскида ул Татарстанның танылган эстрада башкарушылары катнашында узса, Қазан йортында халыкны өлкә татар мәдәнияте үзәге артистлары чыгышы тан калдырган. Сабан тойының матур мизгелләрен Елена Сафиуллина репортажында күрә аласыз. И пришло время, наверное, хорошо провести время. Bu ауылда инде 10 ел сабантуй уздырылмаган булган. Өлкә татар мәдәният үзәге йорт казанларга милли бәйрәмне үткәрергә ярдәм итеп 2 автобус тулы артист алып килгән. Алар саны җирле халыкка караганда күбрәк иде. Авыл кунаклары арасында Петрачевлар гаиләсе. Здесь мы в первый раз. Очень нравится, красивое место. Без монда беренче тапкыр, бик ошый, матур урын елга янында. Гаиләбез белән килдек. Бүгенге чарада минем кызым да катнаша, ул биюче. Вадимның кызы Карина балачактан бию белән шөгыльләнә. Әтисе киңәшенә колак салып, татар үзәгенең данлыклы Айнур сәнгать коллективына килгән. Кыска вакыт эчендә ул репертуарда булган биюләрне барлык нечкәлекләре белән өйрәнә. Казан йорты Тумилгас ярында матур урында урнашкан. Монда дача өчен урын алу зур уңыш дип санала. Шуңа күрә авылда фән сәнгать эшлеклерен очратырга мөмкин. Алар җирле халык белән бер-берсенә хөрмәт күрсәтеп яши. Россиянең халык артисты Светлана Горцева да бәйрәм концертында җырларга теләк белдергән. Любовь никогда не бывает без грусти. А это приятней, чем грусть без любви. Ну вот что река, лес, и всегда было спокойно. Елга, урман һәм тынычлык менә нәрсә безнең авылга җәлеп итә башкаларны. Монда бер кашында урлау булмаган, әниемнең йортын хәтерлим. Анда хәтта язак тәлеп торганы юк иде. Әгәр дә таяк белән ишек төрәтеп куелган икән, димәк, беркем дә өйдә юк. Артистлар, көрәшчеләр, тамашачыларга бәйрәмдә булырга тиеш ярышларны, уеннарны искә төшерде. Бәйрәм символы ролен уйнаган лава кушаматлы ат, балерина кебек сәламләде кунакларны. Һәр авылда халыкның яраткан бәйрәме үзенчә уза. Казан йортасында ул халыкара статуска ия дип шаярталар. Башка илләрдән кунаклар килгәнгә түгел билгеле, ә төрле халык вәкилләре үз талантлары белән балкырга теләгәнгә. Безнең өчен күңеллек, байлык, ничек әйтергә, дружественность, что без бетенебез бергә, яратабыз бер-беребезне, встречаемся, угощаемся. Вот шул Сабантуй зур бәйрәм, без аны сагынып көтәбез. Кайчан эшләр бетер икән, ял итергә, әз булса да. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез, мәдәният сөйүче дустлар. Татарстанда узучы мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Алабуга дәүләт музей тыюлыгының заманча этносәнгать музейында реинтеграция операциясе, Россия рәссамнары диалогы, Донбас һәм Алабуга проект кысаларында ике күргәзмә, заманча сәнгать буенча халыкара арт-симпозиум һәм башня яшь рәссамнарының халыкара иҗади лабораториясе эшли. Президент мәдәни инициативалар фонды ярдәме белән гамәлгә ашырылучы проектта Азербайҗан, Белоруссия, Казахстан, Узбекстан, Таҗикстан, Төркия һәм Россия шул ук исәптән Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан Запорожье өлкәсеннән һәм Кырымнан 150-ләп танылган һәм яш рәссамнар катнаша. Симпозиум һәм иҗади лабораторияләрдән тыш проектта Алабуга уникаль рәсем биеннале бөтен Россия конкурсының читтән торып уздыру да каралган. Борынгы хайваннар эзләре буенча мәктәпкә яшьтәге балалар өчен интерактив программа мәктәпкә яшьтәге балаларга үткәнгә мавыктыргыч сәяхәт ясарга мөмкинлек бирә. Анда уен формасында хайваннарның эволюциясен һәм планетаның борынгы яшәүчеләренең үзләреннән соң нинди эз калдыруын белеп була. Балалар балык һәм җир, су, диңгез һәм коры җир динозаврлары, кошлар һәм имезүчеләр үсеше тарихы белән таныша. Казанның җәмиг мәчетләре күргәзмәсендә Казанның революцияга кадәрге заманча һәм проекттагы җәмиг мәчетләре галереясын тәкъдим ителәм. Күргәзмә 3 өлештән тора. Казан гасырлар манзарасында күргәзмәсе экспозициясендә уникаль археология әйберләре, Казан ханлыгы чорына караган шакматош, шукмар, билбау кайышы, кистән, Туктамыш хан чорының алтын урда көмеш тәңкәләре хәзинәсе, этнографик материаллар һәм документлар тәкъдим ителә. Татарстан Республикасының хәзерге заман рәссамнарының рәсем һәм график әсәрләре сәнгать образларында Казан тарихын яктырта, гасырлар дәвамында шәһәрнең образы ничек үзгәргәнен күзәтергә мөмкинлек бирә. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.
İng borunlu hünerlerinin birisi bulup tabip hüneri sanala. Tabip hüneri gene tügel, kişiye birilgen selet, ul kungel ımtılışı diler. İng kotlaulı hem zor fidekarlık talep etüşü hüner. Tabip yurtta muzeyinde Künşığış Müslüman hem İdil Bulgar medicinası usışı tarihin tulrak bilirge. Mümkün kilesi video yazmanı korek. Hayırlı gün. Men sizni Tabip yurtta muzeyine şakıram. Яңарыш фонды ышқаш һәм Булгарга икенче сулыш ирелде. Шул вакытта инде казу тикшерү эшләре барган вакытта археологларыбыз Табип йортына ышрыйлар. Булгар бабаларыбыз нинди илләр белән элемтәдә торганнар һәм нинди илләрдән дәвалау ысуллары алганнар һәм шушы илләргә килгәндә бу әлбәттә гарәп илләре. Ар-Рази аз-Захрави мәсәлән, шулай ук Булгар табибы, дару үләннәре белән шөгыльләнүче утчы дип атап йөргәннәр, Таҗетдин әл-Булгари һәм алдагы чорда Абу Галисина, Авицина хезмәтләре. Дәвалану ысуллары итеп, әлбәттә инде үләннәр файдаланганнар, дару үләннәре. Шулай ук гарәбә ташы, гарәбә ташында хәтта шушы Авициннаның, Абу Галисинаның хезмәтендә язылган шундый юллар бар. Әгәр дә гарәбә ташыннан җыелган муенсаны тагып йөрсәң, кемнең калкан сыман бизе авырта, шуңа җиңгеллек бирә дигән. Булгар бабаларыбыз төсле пияла белән эш итә белгәннәр һәм төрле агулы даруларны, төр кимешне, мәсәлән, менә шундый савытларда, дару савытларында да саклаганнар. Биредә без шулай ук 14-нче йөзгә караган медицина инструментларын күрә алабыз. Искиткеч бер китап саклана безнең шушы музейда. Бу инде Таҗетдин әл-Булгариның кыскача дару үләннәре белән дәвалау турында кыскача язылган текст китабы. Türkiye'nin Manisa şəhərində 1781-ci yılda saqlanıb tabula həm indi bizə tapşırıla. Biri də tabibnin dəvalau bilməsi itib işlənilgən rekonstruksiya. Монда инде тандыр рәвешле капкашлы мишне күрәбез. Аннан соң дару үләннәреннән җыелган бәйләмнәр һәм инде менә шундый сафа, суфа. Бу ятак урын була. Тандыр миштән суфага идән астыннан җылыту системасы узган булган. Миш башындагы кебек җылы суфада ял иткәннәр, йоклаганнар һәм инде дәва алганнар шуңа күрә бил авыртуларыннан алар бик тиз дәвалана торган булганнар. Болгар тарихны, динне тирәнтен өйрәнү өчен иң кулай җир. Биредә яшәгән бабаларыбызның фән гыйлемгә омтылышын күреп таң каласың. Шаяннар бу хакта яхшы белә. Алар да саумы әй шәһри Болгар дип сөйлиләр. Күктә янган йолдызлардай җир буйлап без сибелгәнбез. Без тарихта изле халык. Үлем белмәс татарлар без. Сине зурлап җыр җырлыйбыз. Сиңа иң-иң матур җырлар. Салма, бабамнар нигезе. Изге җирем шәһри Болгар. Мәң тарафтан килдек сиңа. Милләтемнең ак сәждәсе. Саума, изге Болгар шире. Татарымның мәдинәсе. Тарих саклый һәрбер ташың.
Ey izge jirkey, bulgarım, tatarımının utkeni bar, kileşegi de bar anın. Yırak babamdan miraska, kalgan telim, imanım bar. Bizde gurur tatar kanı, Tukay, Jeliller kanı bar. Selametliğin yeşten külmeğine yana kiliş saklı bir yukarına itmeler sol. Şul onaydan biz bizge konakka Tatarstan'ın halıq artisti Galeskar Kamal isimdeki Tatar Devlet Akademi Teatrı aktörü Fenis Jihanshan'ı şakırdık. Fenis abi, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm esselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı eş adnalar bilen sizin için kumulden tebrikle olma min şiksiz şatman. Rahmet. Sizini kuru bizge bir şatmaz Fenis abi. Buna eligine, koşanına, kişegine, kibikine, may ayında senin ne barı bir şerçlik yübileyin bilgiler bütken ilk bir listeye tapırlasak indi yollarga da toktalıp yollardan kiri eğlenip kaytıp yana sezonunu başlarga biz hazır tiyatrının yanılıkları bilen bülüşsen gidi. Çünkü biz bine bir de bilmiyoruz. Gezeb. Bir de gezeb. Haberler tuğul. Min sizden el o sıralarga cevap alarmın deyip gelgenliyim. 18. Avgusta Olmaz Zülfiye biz başlap cibere biz engeşel spektakülü bilen. Adetle geçe Kerim Tinçir'in Hamsalik Saydaşov'nun Ulmes Legendar eseri. Ondan sonra indi bizden bir artla premieralar kiteşek. İlgi Zeyniyev'nin Sit Sıtoy eserin bizden indi legendar prezidentimiz kolundan zor grantlar algan Aydar Japarov koya elgi spektakülünü gezeb kızık kungelli. Sit Sıtoy'nın koşan bulğanı indi bizden tomaşaçılar bileler de buydiler. Müne şuşa Sit Sıtoy aldından bula tırgan vakiyalarını uz işine olgan jarlı biyule komediyadan tırgan elige eserine korarga şakırabız. Anam artından indi bizden bikku premieralar ul haqta min sizni hormatlı tomaşaçılar 18 avgusta Galeskar Kamal isimindegi Tatar Devlet Akademi Teatrının sahnesi aldına şakıp tanıştırıp kiteşek min de buylayım. Fani sabi sezonu şula irta oşuğuzun tüp sebebi nersede? Elle turistler ihtibarı şulay. Ne aqalsa biz bit gajayip motor urunda urnaşqan biz. İskitkiş motor atmosfera. Onda mina qoysan gana utsang da gül xalı. Hamma mina şulay başlarını iske kötereler de teatrının tübesin qoraylar, onasın afişisin qoraylar, onasın artistlarını kuzi başlaylar. Şuna göre intikmesinler için indi başlarını kötereb teatrğa kirib, bizin spektakllarını kursinler de biz eligi sezonna naq mina avgustnın in qızı şağında turistlarının in pikka jitkan vaqtında baş tabii berge bulduk. Yol gitti misin? Hatta yol vaktinde nedir tomgalar da tavuk koyan su kremi. Midal. Midal verip ziberdiler. Gajayip iskitki jirde. Ol indi rehabilitasiya deyip atala. 7-ci şahar klinikasında Rauya Gayazovna jitekşiliginde revmatologiya bulegende. Min mine şul hatlı kup künü güler uzlaştırdım andayma. Şundan son şul vaqtta psikologiya yerdem kursat atırgan leksiyalar okudum. Aurularının koyan kirip şıkkanın. Mine şul yerde mi? Yüzüme çıkmağa mı ne? Min, hürmetli tomaşaçılar, sizinle bilen de buluşasım ki de bugün Düşenbe günü kişke saat 6'da Kamal Tiyatrı yanında şıraşaşak biz. Hem ay boyuna Düşenbe günü kiş bilen biz sizinle bilen yigirirge şıraşak biz. Mine şuşa Roya Gayazov'ın jitekşiliginde işlegen elige bulik jitekşilerinden olgan bilimlerimde de hem tiyatr tarihine koğuluşlu bulgan vakiyalarını da şulu vakıtta yangalıklar bilen de hem eli bikup sirler bilen de bizden ortaklaşırga mümkinçiligi biz bulaşaq. Marşrutu bilgili mi mine şu yigirilerini? Elbette bilgili. Ol gadettegi Şekamal Tiyatrının mine bizden tüp kreatırgan ilişinden başlanıp kiteşek. Ondan sonra indi İskı Tatar Bistesine kuşaşak biz. Onda indi biz Koyum Nasırı Rizayettin Fahreddin kibik şahıslar torunda sileşip alğandan soñ men sizinge mine türlü zahmetli oylar kelebit eli köp oylar ol awrularga da kitirip çıkaray eken mine şuşularının ku tarihin sileşekmin hem gezerek oylara kerek körsetäşekmiz bigderes ondan soñ indi biz tiyatr bulganşı tüzilgänşı bu orunda närseler bulgan men şularını körsetäşekmin iyime no indi suda yüzme biz Qoban Kölün eylenip biz kilip çıkarbız tiyatrının mine yoñğa binası 2026 yılda bizning yubileyga gajayip kosmik
Корабль. Корабль, как ушешек возиме, бетен заман технологиялар белән җиһазландырылган, артистларның анда миңа язылар инде, сезне анда роботлар хезмәт күрсәтәчәкләр инде дип инде. Алар турында да сөйләрбез, һәм тагы бер сырлый бер. Аны әле төзүчеләр генә белә, анда бер әйбер табылды. Ул нәрсә икәнен шулык вакытта, менә йөгереш вакытында мин сөйләп китәчәкмен. Калганын инде сөйләп тормыйм, ул гаҗәеп күңелле булачак. Мин үземә шулай уйлыйм. Мин һәр бер нәрсәдән кызык табырга. Мин бидер сырлар да ачылачак. Сезнең белән менә театрның эшчәнлеге турында да, үзегезнең эшләрегез турында да бик горурланып сөйлисез, Фәнис абый. Ә үзегезнең тормышта иң горурланырлык адымыгыз? Менә монда әйтә аласызмы? Әйтә алам. Иртә таңнан 6-дан торып монда килеп утыру һәм сезнең белән очрашу минем өчен бик зур батырлык. Әйе, әйе, чынлап та минем өчен 6-да тору бүгенге көндә зур батырлык булып санала. Рәхмәт чакырганыгыз өчен, рәхмәт шулай җылы матур итеп кабул иткәнегез өчен, рәхмәт хөрмәтле тамашачыларыма шулай иртәнге эшләреннән бераз туктап торып колак салганнар өчен. Мин сезне инде әлбәттә 118-нче сезонда инде 118. Әйе, 18 августта башланып китәчәк. Нинди матур саннар көтеп калам. 18 яшьлек кебек артистларны карарга килсеннәр. Реабилитацияның файдасы дигәне күзгә күренеп тора, чөнки сорау да бирәсе юк. Бөтен әйберне үзе сөйләде дә бирде. Чөнки безнең нәрсә сорыйсын алдан ук белеп торган кебек. Күз тиләсе. Тик менә тагы бер сорау бар. Фәнис абый. Менә моннан инде борын-борын заманда, әле кәҗә команда булган чакларда дип әйтәсе килә, манзара тапшыруына кунакка килгәндә, монда инде диваннар да бүтән төрле. Сез менә тыйла алмыйча менә тапшыруны эзәрлек дәрәҗәдә көлгән идек. Шуның сәбәбен әйтегез әле зинһар өчен. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез әлбәттә ТНВ телеканалының социаль челтәрләрендә таба аласыз. Әлеге без Татарстанның халык артисты Галискар Камалсин, Татар дәүләт академия театры актеры Фәнис Җиһанша белән сау буллашып, Урам тарихын ашыкларга чакырабыз. Дөнья әдәбияты классигы күренекле язучы Мурза Бөек фикер иясе Лев Толстой гомренең 6 елын Казанда үткәрә. Шуларның 1 елын ул әлеге урамда яши. Ул вакытта урамның әлеге өлеше Институт урамы дип йөртелгән. 1929 елдан урам бүгенге исемен ала. Лев Толстой урамы. Тагын 20 елдан соң 1949 елда Толстой исемендәге бакча ачыла. Аның уртасында Лев Николаевич Толстой сыны. Толстой урамы Казанның тарихи үзәгендә урнашкан. Бутлеров урамыннан башланып, Казансу елгасына килеп терәлә. Шапов, Горький, Карл Маркс, Зур Кызыл, Подложный урамнары белән кисешә. Толстой урамы 10-нчы йортта Фэшн исемендәге сынлы сәнгать училищесы урнашкан. Ул 1895 елда ачыла. Фэшн үзе монда 1909 елдан алып 1918 елга кадәр укыта. Ә бу Казан хореография училищесы. 1906 елда Сергей Марк өчен төзелә. 1972 елда монда Аухадиев исемендәге музыка училищесы базасының бүлеге ачыла. Урамда Казан авыл хуҗалыгы институты да урнашкан. Ул коммерция училищесы буларак архитектор Дмитрий Разов проекты буенча 1907-1911 елларда төзелә. Ә 1930 елда ул Казан авыл хуҗалыгы институтына үрелә. 19-нчы гасыр азагына кадәр йортлар монда сул якта гына була, ә уң якта зур кыр җәелгән. 1895 елда император Николай II Казан университетына җир һәм медицина факультеты клиникалары төзелеше өчен акча бирә. Нәтиҗәдә университетның хастаханә комплексы барлыкка килә. Лев Николаевич Толстой Казанда булганда әлеге йортта да яшәп алган. Гомумән, Казан Толстойның үсмер чагындагы эзләнүләре, шәхес буларак формалашуы, уку еллары һәм киләчәк юлын сайлау кебек мөһим вакыйгаларның шаһиты булган шәһәр. Авыл халкы өчен иң кызу вакытны сурәтләгән рәссам. Әлбәттә, Бакый Урманчы. Салтык булыны картинасы. Салтык булыны картинасында рама белән шикләнеп калган хәрәкәтнең үткәнен бүгенгесен белергә теләп, Кама тамагына кузгалдык.
1979 yılda icat itilgen Soltuk Bulanı kartinasında Minamında iki olgı rette iki opa suretlengen. Onlardan birisi Celal ve Nurfiye Sağit kızı. O bugünkü günde de kişi Soltuk oğlunda yaşay. Nurfiye apa. Tizirek onun bilen tanışırga deyip kişi Soltuk'a yönelibiz. Mine ol, Baku Yırmançı'nın ota babasının tuğan jire. Mine olarının yurtu. Әміне Нұрфия апа, Солтық бұлыны картинасынан бізге баққан үшлепәлі қыз ұл. Міне анда, менің қойнананың ол япқышы. Сіккен, сәккенің ол япқыш. Онына үртің енді оның еш уақытта ол жалатып жүрген қызы болған. Ғайша апа, Сабиру ағайша, қыршысы менің жанда бейт. İkimiz de işlepeden, benim işlepem de Koynan'ın işlepesi. O kıyaşta şu işlepeni kıyıp oturadır, uramğa çıkıp, kulege yasap. Bakıyağa Nurfiye apanın koynatası Hayreddin, onlara'nın turmuş ütteşi Gaysa bilen de big dost bula. Kozan'dan Soltık'a gül olarga koytıp yürü. Nurfiye apa Bakıyağa bilen 1969 yılda tanışa. Kuybışıf susaklağışı tüzülüp, idil kütarılgış, Ул булынлар су астында кала. Бакыяга картинасын 1979 елда ясый. Булынга чыгуны хәтерендә яңартып, киндергә күчерә. Кичу, парумнар белән, кимәләр белән чагалары, парумга тигеләре, атларына, печән чаба торган кофелкаларына, нинди әйбер кирәк, улы парум белән аларны чагаралары, аннары инде без яшь җилкенчәк, анда кичкенә кимәләр белән Bir yoktan kıskırsan ikinci yokka tavuşu iştiler. İki yine kilometreyi ol ninin orası. Hazır bitiğinde ol bulunlar bütün ney su aslında kaldı. Her oğulunun üzerinin bilgilengen bulungen bulunluğu var ya. Mine kişi saltık bulunu, ulu saltık bulunu, meret koca bulunu. Aman iyi bu inşa skata batışıdır ya. Mine şundu iyi ulu vakıtta. Ulu vakıtta indi bulunuğa şağı, üzerine bir beyremiye. Yaşlar, kızlar, kızlar yeni zitken kızlar diyerek de jantalaşan motor kumetler diktirip, motor olcapkışlar diktirip, motor jauluklar hazırlayıp, onda yaşlar küleşe küleşe kavuşalar, tabuşalar diken ki, onda mik motoru, her bir brigadının üzerinin ayrı urnu var, kuşlar onda, kuller, mik motoru indi o kulbularında birliğen, karlıgan, bir başında onun Yaşlar su kıynadır, ikinci başından onu su alıp şey koyalar, hoş pişirirler. Mine şun diye vakitler alar. 7. Eylül'lerde şağalar bulunğa, 17. Eylül'lerde tutunalar onları mine o burtuğa. Onda şümelelerge salıp, onları iyidir katkaçtın, o şümelelerini, pişenlerini bulunan taşıyalar. Soltık bulanı, Layış yağındağı Totar Saralanı ağılı turısında bulgan. Ахазер Кин идел гырлап турган булындарны ятып тынган. Камы тамагыннан менә ни бары идел ошагына каршы якка балык биштәсенә күчек, чөнки бездә балык биштәсе кызы җырчы Зәринә Хәсәнчене. Зәринә, саумы, хуш килдең. Исәнмез, хәерле теләләр. Тиге реклама клибының авторы кем ул? Kızım, ana seni Bulgar Radyosu'na jırlatalar. Yani minel Bulgar Radyosu'na anlat oğul, 30 avgusta Bulgar Radyosu uyuşturan konsertte de korup bul hali. Şu, biz de indi o, bol festesi yoklarında. Yani bilen kızı mı? İyi. Nerse bilen meşgul edik siz o mizgilde? Mine boğuşa da yürüdürük, bizge, mine yazıp jiberdiler de, biren indi video çürel zerine de. Uyladık da, sekund içinde min bitindi, siz mine korab barsağız. Eyi, min enini çürüge yaratam, kamşuluk minutta metim, eni dizgen çürüp alıya dedik de, bu tege sekund arasında kadar işlengen iş. Demek senin jayın oğulda etiyenin yanında ota? Eyi, mine kişi tünle şundan gına kildim öyle, ondan sonra koytıp gittim, tege yakın balık meselesi yarak tügel. Eyi. Koytığız, bizge bulmasa, kamıga koytığız, yol itirge degen de. Koysa oldan sen? Тәбірді шалыса олы. Ярар рахмет, бұлай бұғаш қойтасы болыр енді. Алла берсі. Үш білен бейрем тұрында да сейлеші келі, мен үшіл бейрем концерті тұрында сейлелі Зәринен. Әзірленесің мі? Мен олдан әзірлене тұрған күші түгіл дүрісіңін айткенді. Келіп тірелгеш, үшілі башлана бүтінлерсе, ләкен енді олайда енді яңа костюм тіктіреге бердім. Ол бет енді ғадәттегі ше дегенде, бейушілер бен сейлештік, мен алар бұлен бұғатына да күрішірге тейіш біз.
Motor, motor hazırlanabız. Şimdi bari bir hazırlanabız. Jir saylanğan. Jirni özüngiz saylaysız, yoki indi Bulgar özü taqdim etemi? Olar da taqdim etelar özü bizning repertuardan çıkıp, lakin men oyladım, oyladım da mana bu soňgy çıkkan jirim tura keler dep oylaym. Yaňa jirlar bar mısın? Ufukta körinem. Eyi, bar elbette olarını soylarga jeñil tügil, lakin bar mana bir neçesi işlene, birisi şunun retroda bulaşak ala birse. Şart деп ойлайм. Мен әти әни дидең, әнине қоярға яратам деп, бик матур айттың. Сен алар жыр сайларға болышам. Болыша. Мен әни ол өзіне бір продюсер. Мен енді жыр сайлағанда мен абы жырны жіберәләр, авторлар, композиторлар. Мен әниге жіберәм. Әниге де ошамасқа мүмкін. Оның интуициясы да яхшы. Шуңа күрә башта мен оларға тыңлатам. Олар менің үшін бары бір фикірлері мөһим олардың. Мен сен қиялың шыңға ұшты деп айта аласың сен. Балаша қиялың. Эй, әлбәттә. Алар каршы булмады мы синең һөнәр сайлавыңа? Юк, юк, балачактан бирле менә алар ниндидер бер зур терәк. Шынап та җырчы бит инде профессиясе, ниндидер төпле профессия кебек тә түгел. Ләкин эшкә урнашасың дип Никам абый Шакировка юк әйтмәгәннәр. Эй, андый сораулар да булды. Ләкин менә алар ышанганнардыр инде миңа шуның хәтле. Хаман да ышаналар, ничектер терәк булып баралар миңа. Zarina, senin fikrin mine ne işin Bulgar Radyosu şuşu beyremini nek mine Respublika hem şahar kınını soyladı iken, bilgilep koydu iken. Senin üst fikrin? Üst fikrim, çünkü bu en yokşu konsertlarının birisi, en urnek konsertlarının birisidir de bilim. En, neşik deyip etim, kürkem jırçılar bulaşaq. Şular orasında min de bulum əli uzun bir qorurlar. Şuna kura bu konsertine elbette, mine şunday matur künde kursatırıya kerek de bilim. Beyrem künde, sen aptaşılay. Mine oğulda nerse bilen məşğulsiz? Çünkü mine iş qoytam deysin, anda bütün xujalıq bar, bərəngisi, şubi, tüteli, belki eli hayvanları da bardır. Oğulda nerse bulsun indi olmaz. Oğulda iş, lakin ulu yaratıp iş itirgan iş, bilmem, minim kurşu əbisi bizden, Fevzi əbi, iş bitindi ol, beli şaşağın kibik deyip eteydi. Mene, şindap da elle ulanı bizge, eyi, balaşaqtan sindirdi, biz onu yaratıp işliyibiz, min ondan şul işlegenden, bakşada işlegenden energiye gına alıp kilem. Şuna kure, onda iş de iş, ondan sın, işten sın kırıp oturup, aşıyız, dağın şayıp gitəyibiz, öyle şulay bitəyibiz oğulda. Sahnaga çıxığından da energiye alasın mısın? Elbette. Mısı indi ikinci energiye çığanağı, ansı birinci derdeli. Şuna kure, mine, birsin, bütün üstünde şiratlaştırıp duram. Başta meclislerde işleyim de, Allah qaytıp gitem, mine, şulay, jeyim, jeyim, şulay ütüp bara. Yağın sezonda nerseler bilen məşğul bulaşaqsın? Sen biteli oqıtasın da? Oqıtam da. İşler devam etecek mi? Eyi, elbette bizning әле ул концертлар графигында төзибез, алай берсе концертлар да булыр деп ойлайм. Үземнеке генә түгел, менә ниндидер соленкалар, бүтән кешеләр белән дә яңа дуэт та булыр дип өметләнәм әле, чөнки бу мондый сөйләшүләр дә булды. Хәм әле үзем дә белмим, менә минем кинәт кенә килеп чыгалар. Алай берсе яңа иҗат проектлары булыр дип ойлайм. Тамашачыларга мөрәҗәгатең рәхим ит. Elbette indi sizge jeynin hazır sıngı günleri güne kalab bara sıngı atnalara güne anı neşektir üzüğüze kümülüzge yakın itip, matur itirip ütkerege yazsın. Xam elbette isen sağ olık. Zerine, Olga Tabadaşılay jırlap, biyip, gürlep işlerge icat iterge nasip olsun. Rahmet sen at topşuruvuzga kilgenin işe. Zor rahmet. Debirde şallısına kubi tip selam, bir beli şaşara qaytırmız el Allah bize. Qoytığız, kütemiz. Bulganına sinip bugün yaşayık, bugün aralaşık. Bir dostum aytmışlı, ul bit bugün yaşadı. İki saat devamında rahatlanıp üst tuğan telimizde fikir alıştık. Jırday mınlı, kızlar kibik şat yüzlü tatar telinde sileştik. Koyda hem koyşan buluğuna koramastan ışıraşu mizgilleri kumilge rahatlık, kanagatlanu hisi biri. Kilesi ışıraşularını kütüp şuşu tesirler devamında yaşarbiz. Sağ bulığız kadirli millettaşlarımız. İrtege rahatlık, hürmetlilerimiz. Şıraşu mizgeli kum.